Хәзерге вакытта күбеһе электрон китаптар укырга ярата. Ә минең өчен китаптар дөньяһыннан да кызыграк урын юк. Китапханала үзегезне тоту кагыйдәләрен онытмадыгызмы әле? Искә төшереп алайык. Өфе юкәләре. Иң мөһим кагыйдәләрнең береһе китапханала шауларга ярамый. Буны мин укыным. Китаптар дөньяһына кунакка килгәч, үзеңне тәртипле тот. Әгәр дә кәрәккән китап таба алмаһаң, китапханасыннан ярдәм һора. Укып беткәч, урынына кире куярга онытма. Хилмастай Кәримдең ошо китабын укыган бармы? Юкмы ни? Укыр кирәк, бу бик кызыклы китап. Әйе, китапхана кызыклы китаптар менән туп-тулы. Укып сыккач, кем менәндер бик тә фикер алышкы килә. Тик башкаларга камасауларга ярамай. Бында йөгерү шаяру тыйыла. Уның урынына дусыңа берәй шәп китап тәкъдим ит. Китаптагы хүрәттәр сагау, хикәяләре кызык әлбиттә. Тик һездән һуң да бу китапты укырга теләүчеләр күп булачак. Китаптарга карата хаксыз булыгыз. Китапларны 14 көн эчендә кайтарыр кирәк. Китапханага китерер алдыннан игътибарлап карап сыгыгыз. Биттәре йыртылган һәм бүкләнгән булмаһын. Сәлам кызлар, егетләр. Мин китаптар укырга яратам бит. Мин бүген китапханага килдем. Мин бунда көн һайын йөрим. Бүген мин Урал илендә дигән китапты алгайным. Миңа бик охшаш ул китап. Әйдәгез, хәзер мин шуны күрәтәм. Видео төшерергә ярамай. Әлеге лә баягы башкаларга камасаулайсакһың. Китапханала ашау тыйыла. Беренчедән китапты бусратуыгыз ихтимал. Икенчедән һинең менән бер бүлмәдә утырган кешеләргә бу охшамайсак. Без китапханага үзебезгә яңа мәгълүмат алыр өчен кызыклы китаплар укырга киләбез. Шуңа вакытыңны файдалы итеп үткәрергә тырыш. Электрон китапларга караганда тотып укый торган китаплар күпкә яхшырак. Китапханага ешрак йөрегез. Әкият иленә сәяхәткә юлганыр алдыннан ошо кагыйдәләрне кабатлап алыгыз. Рәсүл Нигъматов, Азамат Даянов, Тау-Тау хәбәр өчен.